Мин еш кына яшь балаларга карап торырга яратам. Алар барысы да бер төрле самимый, бер төрле ваемсыз һәм бер төрле үзләренчә бәхетле. Һәм менә шушы сабый балалардан төрле язмышлы кешеләр үсеп чыга. Кемдер бик бәхетле, кемдер бик бәхетсез. Әлбәттә, һәркем бала чагында үзенең язмышын бәхетле итеп, матур итеп күз алдына китерәдер. Бүгенге героинябызның язмышын күз алдына уздыргач, мин әнә шундый уйга калдым. Ә безнең героинябыз үзенең язмышын ничек күз алдына китерде икән дә, аның хыяллары бүгенгесе белән тәңгәл киләме? Бу сорауларны әлбәттә без аны үзенә бирә алабыз. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры актрисасы Резидә Төхвәтуллина. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, бүген безнең кунагыбыз танылган актриса. Шулай ук эстрада ашата, шулай ук театр сәхнәсендә дә без аны еш күрәбез. Резидә Төхвәтуллина, исәнмесез, Резидә ханым? Исәнмесез. Сезне үзебездә күрүебезгә бик шатбыз. Һәм тапшыруыбызның башында мин шушындый сүзләр белән башлап җибәрдем бит инде. Бала чагыгызда сез үзегезнең киләчәгегезне ничек күз алдына китерәдер идегез? Чыннан да мин шуны әйтәсем килә, бер бала да, бер сабый да бер ничек тә начар итеп күз алдына китермәдер. Әлбәттә. Мин һәр вакыт менә үземне мин инде акыллы рәвештә үземне белә башлаганны бирле һәм аңа булган хәтле чакны мин һәр вакыт минем иң бәхетле чагым менә шушы вакыт булган икән дим. Аннан соң инде тормыш башлана. Бала чагыгыз. Әйе, аннан инде язмыш башлана. Аннан инде үз акылың белән нәрсәдер эшләп, нәрсәләрдер майтарып тормышка аяк баскан чактан инде син үзең бу тормышны төзисең, язмышны төзисең. Әйне менә ул бала чак, ул иң бәхетле чак. Сез кайда туып үстегез? Мин Әлки районында, Иске Салман дигән авылда, кап-кара җирле, бик үк агачлары да, урманнары да күп булмаган. Элеккерәк мин туган чакта паром белән генә Камаркага чыгып газапланган чакларда туып, үсеп, менә шушы яклардан килеп, мин Казанда инде менә бик күп еллар яшәп, матур гына яшәп ятам. Сез гаиләдә ничә бала идегез? Без 3 бала. 3 бала. 3 бала, минем апам бар. 3 яшькә ала, аннан соң мин, шулай бер артлы кыз тугач, безнең әтигә инде малай кирәк булган. Миннән бер генә яшь. Миннән соң икенче елнок инде безнең малай туган. Шуңа бик шатланып, менә шулай әтиебез инде ниһаять балабыз, малайыбыз булды дип, ике кыз янында менә шулай шатланып безне үстергәннәр инде. Әти-әниләрегез сезнең нинди һөнәрияләр иде? Сөйләгез әле әти-әниләрегез турында. Әни белән әти безнең бухгалтерлар иде. Алар Лаиш авыл хуҗалыгы техникумында шулай танышып, минем әнием Апас районыннан, әтием Әлки районыннан, менә шулай Лаишта танышып, шулай бер-берсен яратышып, шулай Әлки районына кайтып, бухгалтерлар булып эшләп, алар менә безне инде дөньяга китереп, менә шулай яшәгәннәр, эшләгәннәр. Әти-әниләрегез сезне ике кыз, бит инде бер малай ничек үстерделәр? Иркәләпме, җил яңгыр тидермичә, эш эшләтмичә, байтар бит әле авыр хезмәт күрсәтмичә. Яисенде күбрәк үзаллы тормыш төшәдерме, чөнки әти-әни күбрәк эштә булу сәбәпле. Ул эштә булу сәбәпле белән бәйләнмәгәндер әлбәттә. Без кешенең бары генетически ниндидер шулай инде әти-әнидән бары биреләдер. Шул хәтле җаваплы. Минем менә үземнең шәхсән күз алдыма да китерә алмыйм. Без ул эшне эшләмәскә тиеш һәм без иркәләнеп ятырга тиеш дигән ул чакта ук андый мәгънә юк иде башта да, уйда да. Без ул эшне эшләргә тиеш. Менә бөтен йорт-җирне карап, бөтен нәрсәне суын ташып, шулай бит сыерын савып, пешән саламын әзерләп, без аның барысында тиеш кебек, ул без аны тиеш идек эшләргә. Шуңа күрә менә мин ул мизгелләрне бик хәтерлим, чөнки без аны тиеш, без аны без эшләргә тиеш дип карыйдырым. Сезгә карыйм, сез шундый нәзакәтле ханым, ничектер сыер савып, пешән әзерләп йөргәндер дип һич күз алдына китереп булмый. Бөтенесендә без менә чыннан да авыл балалары барысында аркылы узып, эшләп, без менә шулай тормыш башладык дип әйтәм. Әниегезне югалтканда ничә яшь дигән идегез әле сезгә? 22 яшь идем миңа. Әнием бу дөньядан киткәндә балама 2 яшь иде. Әле ул минем баламны күреп калды.
Шуңа күрә менә мен улай үргә шулай ук шатланам, чөнки минем баламны күреп калды әле ул. Аныгын күреп калды сездә. Ул сезнең авырып киттеме? Яни безнең гел авырып торды, йөрәк авыру белән әтиебез шулай ук. Менә күрәсең, сәламәтлек дигән әйбер сәламәтлектән дә зур әйбер дөньяда юк. Шуңа күрә шуны бик саклап яшәргә иде әле. Һәр югалтканыгызга бик күп еллар бит инде, әтиеңизне. Менә ул еллар узган сайын аларның юклыгы ничектер сиздерәме, яисә инде бик күп еллар узгач инде онытыламы? Беләсезме, мин онытыла дип әйтсәм, чыннан да мине кеше бик аңлап та бетермәс иде. Әлбәттә, ул онытыла, бөтен әйбер дә онытыла тормышта. Бер нәрсә дә онытылмыйча торса, кеше яши алмас иде алдагы көннәрендә. Әлбәттә, аларның юклыгы минем өчен ул зур бәхетсезлек булды. Менә мин бик кызыгам, әти-әни яннарына кайталар, әти-әнилек кешеләр, шатланалар, әни дип, әти дип сөйләшәләр. Менә ул әйбергә мин менә шушы аңлы чагымда, әле мин тормышта аяк басып яшәгән чакта алар булмады. Булсалар, безгә барыбер җиңелрәк булыр иде тормышта дип уйлыйм мин. Сезгә ничә яшь иде әтиеңизне югалып? Әти үлгәндә миңа 12 яшь иде, әни үлгәндә миңа 22 яшь иде. Ой, бигрәк яшь булгансыз инде. Әнигә әле 45 тулмаган иде, 44 яшь иде, әтигә 42 тулмаган иде. Димәк, сезнең менә шушы язмыш сынаулары шул 20 яшьтән үк башланды дисәң дә була, шулаймы? Ул инде 15 яшьтән башлангандыр, чөнки. Шулаймы? Менә шул Казанга үзебез чыгып китеп, театр училищесына барып гариза биргән вакыттан мин үземнең тормышымны инде һәр минутын, һәр сәгатен үзем ясаган кеше дип саныйм. Сез 15 яшьтән чыгып киттегезме? Әйе, мин 8нче классны бетергәч, Казан театр училищесына безнеке алып барсын инде. Әлбәттә, апам әле ул алданрак медицина училищесында укыйдыр, ул чакта Казанны күбрәк беләдер, шунда каян табып, Казан театр училищесына барып гариза язган кеше апам белән без килдек. Менә шуннан инде үзебез барсында булдырып, укып, кеше булып, Аллага шөкер. 15 яшьтән театрга гашык булу, ул балачактан ук димәк килгән мәхәббәт бит инде. Каян нәрсә этәрде сезне менә шушы 15 яшьтән Казанга чыгып китәргә? Театрга. Театр белән бәйләнмәгән иде. Мин үземне белгәнне бирле җырлыйдыр идем. Авылда инде без мәктәптә укыганда, авылга сабан туйларда, районнарга алып барып, мин гел җырлыйдыр идем. Авылда безгә инде музыкаль белем бирсеннәр инде. Мин һәр вакыт күз алдына китерәдер, ул музыка училищеларына, консерваторияларга керер өчен кешенең музыкаль белеме, музыкаль мәктәбе булырга тиеш. Шуңа күрә миндә ул әйбер юк иде, һәм менә без әти үлгәчтен, бу дөньядан киткәч, Яшел Үзән районы Бишнә дигән авылга урнаштык китеп, һәм анда менә Татарстан яшьләре дигән газетаны алдырадыр, яни. Һәм мин шунда бер онытмыйм, менә шушы кичкенә генә шунда квадратта Казан театр училищесына студентлар, укучылар кабул итәбез дигән. Менә шуны күрдем дә, мин әни белән әни инде мине бухгалтер булырга җибәрмәкче иде, инде кая инде ул сәнгать турында уйлау. Менә училищега алыр алдыннан ук шушы белдерүне күрдем. Менә шушы минем язмышымны ясады, шушы кичкенә генә белдерү. Шуннан театр училищесына дигән, анда бит музыкаль белем кирәкми диде. Шулай бит инде. Һәм мин анда барып та кердем, мине алдылар да, җырлап та күрсәттем. Муса Җәлилнең Бүреләр дигән шигырен шулай минем авызгыл җырык. Мин теге нишләп алайым, мин үземне бик серьезный кешегә саныйм бит инде. Дидегез, кычкырып көлеп куйдыгыз.
Әйе, бүреләрне оқығанда шулай минем авызым жырык булган. Ул бит инде берничектә андый күңелле бер түгел. Шуңа күрә нишләптер яраттылар ахыр инде алдылар. Әйе. Наша театр училищесыннан соң сезнең инде театр белән бәйле тормышыгыз башланды дисәң буламы? Яисә әле соңрак килдегезме сез зур сәхнәгә? Юк, без училищены бетергәч, элек билгеләү бар иде распределение. Мәдәният министрлыгы мине инде ул чакта татар җыры 88-дә катнашып, мин дипломат булдым, миңа 18 яшымда инде. Һәм мине Җырчытыр филармонияга билгеләделәр. Һәм безнең театрыбызның 89 елда ачылган Яла стационар театр буларак Дамир Сиражиев килеп безнең спектакльләрне карады, диплом. Һәм ул безне алды театрга, менә бүгенге көндә безнең Абдрахим бар бит инде. Безне җыеп Илдус Фәиз, минем булачак иптәшем безне Кәрим Тинчурин исемендәге театрга алып, минем язмышым шуннан башланды. Ул чакта әле теге перераспределение алыр өчен бик авыр иде. Көчкә без аны яңадан кайтарып, документларны алмаштырып, менә шулай театрга мине язмыш алып килде. Димәк, ничә ел эшлисез инде димәк театрда Тинчурин? 32 ел мин үзебезнең театрда хезмәт итәм. Кәрим Тинчурин театрында. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты Кәрим Тинчурин исемендәге театрның айда баручы актрисаларның берсе Резидә ханым Тухатуллина. Резидә ханым, менә шушы театр тормышы сезне үз өермәсенә кайчан әйләндереп алды дип әйтә аласыз? Әлбәттә, беренче килгән моментларыннан ук. Чөнки Дамир Сиражиев ул үзе күргән артистларны алды театр училищесыннан һәм безне ул бер туктаусыз эшләтте. Бөтен яхшы, матур, җырлы, мәгънәле, характерлы Галия Бануларында, Аккалфактагы Хәмдияләрдә мин бөтен рольләрне менә шушы режиссерыбыз булганда уйнап чыктым. Шуңа күрә менә шушы иермәсенә мин килеп керү белән инде иерелеп, рәхәтләнеп бик эшләдем. Инде менә Дамир Сиражиев киткәч театрдан, әлбәттә инде башка режиссерлар килә башлый. Шуңа күрә алар үзләренең күзаллавы бар. Алар үзләренең артисткаларын күрәләр. Шулай бит инде һәркемнең үзенең уе, үзенең фикере. Шуңа күрә минем ул Дамир Сиражиев киткәчтән пауза булып алды, тукталу. Һәм Сез ничек кичердегез? Мин беләсезме, мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Бу шул чиракта, чөнки минем җырым бар иде. Мин җыр иермәсенә кирип киттем. Сәхнә җыр. Әйе, шуңа җырлый башладым, гастрольләрдә йөрдем. Бер туктаусыз менә 7-8 елга хәтле ул дәвам итте. Аннан соң инде үзебезнең театрда эшләгән режиссер әкертен генә шулай берән-сәрәм генә рольләр бирә башлады. Һәм инде җыр өлкәсендә тукталып торды тормыш. Театрда эшләп менә шулай. Мин аннан китмәдем әлбәттә. Эшләп менә шулай һәр вакыт аралашып барды. Шуңа күрә мин ике өлкәдә дә үземне шул хәтле рәхәт хис итеп, үземне табып, рәхәтләнеп эшләдем дип әйтә алам менә чын күңелемнән. Менә сез әйттегез, иптәшем белән бергә театрга килдек дип инде бит. Бу кем турында сүз бара иптәшегез дип инде? Бу Ринат Акбаров дигән, без бергә укыдык. Ул егет миңа гашык булып үзенә каратты. Училищеда укыганда бик чибәр, бик матур егет иде. Бик озак каратты инде ул мине. Менә шулай иттереп менә сез баш бирмичәрәк бирмәдем. Соң инде Әлки районында бит инде Мишәр кызлары әзрәк без дигәнчә булырга тиеш. Үзебезнеке бит инде безнең. Халык яхшы, шулай иттереп мин аны бик озак йөрттем инде. Шулай матур гына без шунда да театр училищесын бетергәч, театрга әлбәттә Ринатны алмадылар башта инде. Менә юк, мин Ринатны алсагыз гына барам дип шундый әле куйдым, алга алдылар. Без менә шулай бергә эшләп китеп, туйлар ясап, матур гына яши башладык. Безгә Каем Насыйри урамыннан хәзер ул бик тарихи йорт, 11нче йортта. Безнең ул театрның тулай торагы иде. Шунда бүлмә бирделәр. Сез күз алдына китерәсезме ул чакта ничек иттереп аерым бүлмә дә бирсеннәр әле, шулаймы? Шулай аның әле теге шырмасы бар, бездә шырма дип сөйләшәләр инчирдатны. Ул шундый 1,5 метр гына булгандыр инаның төбәсе. Шулай иттереп безнең менә улыбыз туды, Рамил. Менә язмыш безне
менә шулай аерылышырга туры килде. Нәрсә сәбәп булды? Беләсезме, Ринат бик яхшы артист иде, яхшы кеше иде, әмма аның үзәге юк иде. Менә ничек дип әйтим, без миңа тормышны үземә тартып барага, бөтен беренче минутыннан, беренче сәгатеннән шулай туры килде. Мин булай булмый дидем. Менә ярату үтте, беләсезме? Менә шушы гашыйк булу бетте ул. Менә мин аерылып чыгып китеп, урама киттем дияр идем. Шушы бер мизгелдә мин кызганмадым чыгып китүемне. Мин нигә аерылдым икән дигән уйлар минем башыма да килмәде. Һәм ул шунда яшәп калды, ә мин баламны тотып урамга чыгып киттем дияр идем. Туктатырга да сәбәп булмадымы? Әлбәттә, ул йөрде дип әйтер идем, инде бик озак булмады инде ул аның йөрүләре. Әмма ләкин йомшак иде. Сезне кайтарырга йөрдеме? Бик йомшак кеше иде инде. Менә хәзер мин инде гомернең уртасына җиткәч бик аңлыйм. Кызганып та куям. Авыр булган инде аңа әлбәттә. Әмма да үзең турында уйлаган чакта аның турында уйламыйсың. Үз тормышын уйлыйсың. Һәм мин бик озакта тормыйча үзебезнең менә шулай, мин бит әле җырлап та йөргәч, группам бар иде бит инде. Тавыш режиссерлары дигән шулай үзебезнең белән бергә укып эшләп йөргән җегеткә белән без аралашып киттек аерылгач. Бик тиз генә булды ул. Һәм ул егет белән менә без яңа тормыш башладык. Шуңа күрә минем улым да икенче әтиле булып, бик тиз икенче көнне үк әтием дип әйтеп, менә без шулай, минем улыма 3 яшь иде, без аерылганда. Менә шулай матур гына яшәдек без икенче иптәшем белән. Менә ул язмыш дисез, менә шу икенче иптәшем белән яшәдек дисез. Инде хәзер бергә яшәмисез булып чыгам инде иптәшегез белән. Менә язмыш турында сөйлибез бит инде, шуннан да. Әлбәттә. Ачылабыз инде менә. Шуннан да бик матур тормыш башланды. Аякка басу чырлары. Сәхнәдә, җырда. Сәхнәдә дә, тормышта да. Әле бит сәхнә белән генә бармый, бу тормышта бит яшәргә дә кирәк. Булдырган иләр салулар, аякка басып, менә шулай тормышның иң матур чакларына уздырып, менә шулай матур иттереп яшәп, инде бик яхшы гына тормышның уртасына инде яшибез дигәндә генә, менә бу тормышта да, бу бергә ирле хатыны булып яшәүдә дә аерылырга туры килде. Нәрсә сәбәп булды? Ул минем өчен бик зур, әйтер идем инде, теге фаҗига дип тә атар идем мин аны. Бик авыр булды инде ул. Шул хәтле матур итеп яшәп ятканда, менә иптәшемнең күрәсең фикере, тормышка карата карашы үзгәрде. Ул башкача мин яшим, башкача уйлыйм дип, мин анда нәрсә кемне дә гаепли алмыйм, мин аны дин дип аңлыйм инде. Дин башка тормышка карашын үзгәртте аның. Тормышка карашы үзгәрде. Үзгәрде. Мин үз орнымда калдым. Мин сәнгатьтә, мин артистка. Яулык бәйләп, әле мин намазга утырырга тиеш түгел кеше идем. Ул аны аңлады. Әзер түгел. Әзер түгел, гомумән ул үзе әзер булды микән әле улай бергә дип уйлыйм мин. Күрәсең, шундый бер булып ала моментлар. Шушы менә бик тиз генә ул эшне эшләп атты ул. Аерылды ул. Димәк, сезнең карашларыгыз туры килмәде тормышка. Мин риза идем аның булсын, нишләп без бит инде бер дин кешеләре. Бер мөселманнар, шулай бит инде. Шуңа күрә минем өчен ул шатлык кына булды аның мәчетләргә йөрү. Кешенең бит инде бу дөньяда акылга килеп дөрес яшәү бик зур әйбер бит инде. Менә ул сезгә таләпләр куядыр инде. Таләпләр куеп тормады ул миңа. Ул аңлады. Ул хәтта әйтте, син шәхес, син бу әйбергә басмаячаксың. Ул аны аңлады. Шуңа күрә инде җиңелрәк юл дип, шушындый инде әзер булган ханымнарны сайлап, ул бер адым ясады. Менә мин калдым. Калган кешегә ул бик авыр була бит инде. Мин аны бик зур, аның хыянәтен мин бүгенгесе көндә дә әле гафу да итә алмыйм, кичерә дә алмыйм. Чөнки алай ярамый тормышта. Кеше белән нинди генә дин булсынмы, дин булсынмы, алай ярамый тормышта. Алай итеп, үзең белән тормышка аяк басып, менә шулай яшәгән кешең белән алай
ярамый. Сез әллә сагынып яшисезме? Менә шундый сүз бар, җибәреп булмый. Җибәреп булмый. Мин аны сагыну да түгелдер инде. Ул үтте инде, ул 5-6 елдан соң ул җиңеләя башлый ул хәл. Әмма ләкин гафу итә алмыйм. Менә йөрәк була, йөрәктән һаман тама. Менә шушы әйтәләр, кичерергә кирәк тормышта диләр, җибәрергә кирәк, җиңелрәк була сиңа тормышта яшәргә диләр. Ну, ничек әйтә алмыйм, хыянатны мин кичерә белмим, күрәсең. Шулай тормыш Бу шулай. бит әле хыянат башка ханымнар белән генә хыянат түгел, бу гомумән сезне шушындай язмышның шатында калдырып китү дип кабул итәсез. Мин менә ул ханымнар турында мин иң беренче чиратта уйламадым. Мин алар уйламыйм да, алар бар да юк да. Аның менә шушы хыянаты мине менә шулай яшәтә. Ялгызлыгын калдырып китү. Әлбәттә, ярыймыни шулай. Ничек инде, ничек кенә көчле булмасын хатын-кыз. Ничек кенә тормышны алып бармасын, ул аны күрә, син көчле дә диде ул миңа. Мин көчсез, чөнки мин әле менә тормышта бергә барлап, яшәүгә ияләшеп, мотор иттереп яшәп, аякка баскан чырлар гына иде бит әле ул. Шуңа күрә Шулай дигәндә тагын ялгыз калдыгыз. Әйе, мин көлеп тә сөйлим әле хәзердә. Инде булды инде тынычлап яшәргә инде ирем бар. Инде бала да үсеп җитте. Рәхәтләнеп яшәргә инде хәзер генә дигәндә тагын мине язмыш, тагын үземә калдырды, тагын үземә булдырырга калдырды. Шуңа күрә гел уйлыйм мин ул турыда, нишләп бирми ул. Гел рәхәттә яшәргә. Күрәсең, шулай язмыш сынаулары шулай булырга тиештер. Шотларында мин янсам, жылы эзләп туңган бәгыремә, тәрәзәңә килеп сылансам, өзгәләнеп сөенне көтә, узып бара инде гомерләр, икәү бергә яккан учакларда, сүнеп бара инде күңелләр. Бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты Резидә Төхвәтуллина һәм әлбәттә бик үк әйтегендә бәхетле булмаган дип әйтимме, хатлаулы булган язмышның авыр вакытлары турында сөйләшәбез. Бәлки генә Резидә бу турыларда бит күз алдына да китермәгәндер, хыялланмагандыр да бит. Шулай бит инде. Әлбәттә юк. Язмыш. Әйсә югыйсә үзең дә бит теләп шул язмышны сайламыйсың. Шулай бит маңгайга язылган дип әйтәләр бит инде. Менә мин хәзер шушы тормышның уртасына җиткәч аңладым, ул языла икән. Белмисең, менә ничек бар, ул шулай бара. Син ничек кенә теләсәң дә, ул шулай булган икән, булырга тиеш булган икән, ул була. Керәсе әйбер керә диләрме? Тешне сындырып, чыгасы әйбер дә чыга икән ул. Аны син ничек кенә анализировать итмә, ничек кенә аны әйләндереп, шулай нигә булай булды соң дип уйлап утырсаң да, ул шулай язылган була икән. Мин шулай. Ничә ел бергә яшәдегез? 13 ел ярым без бер ел. Аны бит инде шактый гына гомер яшәлгән. Шактый гына эшләр эшләнгән бергә. Бик инде бик иң тормышның иң матур чагы, иң булдырып тормышта яшәгән чак аның белән булды. Аяз көнне яшен суккан кебек булды. Бик, ул бик тиз булды. Шуңа күрә дә әлбәттә Сезгә кайтып әйттеме? Ничек менә бу сөйләшү? ул йөри башлады инде менә шушы дага торган җирләргә инде. Мин аны бик гади итеп кабул иттем, дөрес әйбер дип кабул иттем. Менә шулай минем тормышымда ул аерылу булыр дип мин аны уйламадым да. Әйе, ул юк, минем башкача яшисем килә. Диде дә. Ул башкача яшәүгә сез яши алмыйдырыгызмы? Сез ул башкача яшәү планнарында. Мин аны бүгенге көндә дә менә утырам, мин аны аңламыйм. Ничек яши алмыйм инде мин аныңча? Ничек Мин аны бүген дә аңламыйм. Менә аңлый торган әйбер булмады ул минем өчен. Шуңа дин бит югыйсә киресенчә гаиләне сакларга, иратка җаваплы булырга, хатынын кыенлыкта калдырмаска дип дин бит әнә шундый шәригатьнең кануннары бит шундый югыйсә. Әлбәттә, без бик ачылабыз инде бу тапшыруда, чөнки язмыш дип аталгач. Әлбәттә, чыннан да тапшыруның чыннан да аның
кыйбласы шуннан гыйбарәт. Монда без сырлап, матурлап сөйләп торда мәгънә юк. Без нәкъ менә язмышның нинди булуын. Чөнки халык арасында имеш-мимешләргә нәкъ шушы тапшырудан соң нокта куела. Чөнки шәхесләр үз авызлары белән дөресен сөйлиләр. Без менә шуңа күрә дә бу тапшыруда мин бәлкем вакыт-вакыт тамашачы әйтергә нишләп бу сораулар бирә икән дип. Чөнки безнең тапшыруыбызның да кыйбласына шуннан гыйбарәт. Шуңа мин сезгә шуны сораулар бирәм дә. Әй фикерегезне белдердем. Бу белмим, мин алай дип аңламыйм, бала безнең булмады. Уртак балабыз булмады. Башта ул кирәк булмады дип әйтү ул ямсыз сүздер. Һәркем үз тормышыбыз белән шөгыльләнде. Аякка басырга кирәк иде. Анарга да, миңа да без бардык. Үзебезнең балабыз үсте, менә минем балам инде әтием диде. Бер вакыт җитте. Шундый түгәрәкләнде тормыш. Бар да булды. Һәм бу бала кирәк була башлады күрәсең. Инде ул кирәк, әлбәттә, уртак булыр өчен ул кирәк булды. Һәм булмагачтан без инде бик күп табиблар аркылы, хәзер бит инде бик күп заманча эко дигән әйберләр аркылы уздык. Мин аның аркылы 5 тапкыр уздым. Ул бит хатын-кызга күпме бит сынау, ул бит күп авыртулар аша узарга кирәк аның өчен. Бик күп менә шушы сынауларны үттем. Юк, Ходай бирми. Менә бирми, менә шул ук язмыш. Аны менә башыңны барып әллә нәрсә эшләсәң дә, бөтен әйбер бара, бөтенесе туры килә, бөтенесе яхшы, әмма ләкин ул әйбер юк. Сәгате җитә, минуты җитә. Шуңа күрә хәтта суррогатный материнство дигән әйбергә дә без ул адымны ясадык. Барып бөтен әйбер дә бит финанска бәйләнә, безнең мөмкинлекләребез дә бар иде. Без хәтта ул әйберне барып түләдек, безгә айни табырга тиешләр таптылар. Әмма ләкин шушы мизгелдә ул инде менә шушы дин дип аңлыйм инде мин аны һаман аларга әйткәннәр миндә ярамый диләр бит инде ул әйберне эшләргә. Андый әйберләргә каршы ничек инде мин менә бу чиракта мин үземне киресенчә уйлыйм, алай каршы булырга ярамый. Нишлисең, табигатьтә юк икән, табигатькә каршы барудыр дип мин аңлыйм ул әйберне. Шулай да кирәк булгач, кеше тырышкач булдырып булган булыр иде. Өчен бит инде. Бәлки ярамый дигән әйберне анарга җиткергәннәрдер күрәсең алар өлкәсендә. Ул аны көтеп тормады инде ул эшне, башкача эшләде инде, башка җиңел юлы белән шулай бала таба торган хатын тауып икенче адымны ясады. Мин барбер уйлыйм, тормышта синең белән иң авыр булган мизгелләрдә синең белән булган кешене ташлап, үз мәнфәгатеңне генә уйлау ул дөрес түгел. Ходай Тәгалә ул аны барбер әйләндереп, үзенчә барбер эшли. Бумеранг дигән сүз бар. Бәлки бирде, мә сиңа биргәндер, бирә ул аны. Әмма ләкин рәнҗетеп сине рәнҗетеп калдырган кешене аның да язмышы бар. Ул да бит кемнеңдер газиз баласы, жаны бар. Ничек инде шундый авырлыкларны үтеп, җиңел генә юл сайлап, сине шулай белән шулай эшләгән икән кеше. Алда Ходай аңа ничек диләр инде Үзе хөкемдар. Менә шушы аерылудан соң сез ничек әйтим инде үз хәлегезгә тиз кайттыгызмы, яисә озакка сузылдымы менә шушы стресс чоры? Менә һәркем аерылуны авыр кичерә. Мин беркем дә аны үзенчә кичерәдер дип аңлыйм. Мин бер 5-6 ел кая ничек барганымны мин хәзер аңлыйсызмы, менә йөри кеше. Зомби диләрме? Мине Ходай ташламады, эшен биреп торды. Сөйләшер як кешеләр бирде, эштә театрда рольләр биреп торды. Мин хәтта ул чакта акчаны да шундый күп итеп эшли алдым. Күрәсең, менә ташламый, ул сине упканга салмый. Әмма эштә нәрсә кайнаган мин үзем генә беләм. Әйтәм, ничек барып җиттем икән. Кофталар, мәсәлән, кофталарны икенче ягы белән киеп чыгып кителгән чаклар, чөнки уйда баш шул гына әйбер. Ул бер 5-6 елга менә йөрисең, кая барып бәрелгәнеңне, нишләгәнеңне, нәрсә сөйләгәнеңне, әйе кайтасың. Әйе, ул бик авыр булды. Ул бер 6 ел аның бик авыр булды. 6 ел шактый бит инде. Үзең теге самооценка диләрме инде, ул шул хәтта түбән дәрәҗәгә төшеп китә икән. Аны телисеңме, теләмисеңме? Шул хәтле хәзер әйтеп сөйләүе дә авыр, ул турыда шулай да ул заманалар үтте. Үтә икән ул. Шуннан да
шатланып та коям. Шушы авырлыклардан Аллага шөкер исән сау, дәрәҗәле булып, үземнең дәрәҗәмне төшермичә мин чыга алганмын икән. Бик зур рәхмәт сиңа дип, мин шулай Худайга рәхмәт әйтеп утырам. Аллага шөкер, шушы этапта мин халык артисты исеменә ирештем. Матур җырлар яздырдым. Киресенчә, ул миңа теге сәнгать ягыннан күбрәк миңа насыйп итте. Менә үземне үстерергә, мин үземне ярата башладым. Мин үзем белән аннарсын гармониядә яши башладым. Гомумән кешеләр алдында мин үземне кем икәнлегемне аңладым. Мин беләсезме, шундый әйбер булды. Яна әйтеп бетерә алмыйм. Мин үземне хөрмәт итә башладым. Беләсезме, менә шушы упкыннан чыгып, мин үземне хәзер бүгенге көндә бик хөрмәт итеп яшим. Бәлкем шушы сынаулар булдырга кирәк тә булгандыр. Шушы Әлбәттә. Менә әйе, бөтен нәрсәдә теге урысның бар бит. Все, что не делается, все к лучшему ди. Шуның өчен бәлки булгандыр. Ул мине нәрсәләрдәндер коткаргандыр. Менә нишләп булса гафу итә алмыйсыз? Гафу итә алмыйм дисез бит. Ну, хыянәтне була микән? Нәрсә булса да, бәлки ул мине талап яшәгән булыр иде ул чакта. Сиңа булай эшләргә ярамый, тегеләр эшләргә ярамый. Ә мин хәзер азат кеше. Мин нәрсә эшлисем килә, шуны эшлим. Шунда ничек барасым килә, шуңа барам. Ә ул бәлки шушылай итеп, шушы тормышка мин дә кирип киткән булсам, бәлки мин бүгенге көндә шулай Резидат Хватуллина булып утырмас та идем, язмыш дигән тапшыруларда. Бәлкем шулайдыр да. Менә шушы вакытларда сезнең белән янәшәдә булган кешеләрегез кемнәр иде сезнең белән шунда авыр вакытларда? Ул минем апам. Ул минем әниемнең сеңелләре. Алар бик аз. Мин хәтта әйтер идем, минем балам да булмады ул чакта таяныч. Аның үз тормышы иде. Аларның үсмер чаклары. Ул мине аңламагандыр да инде ул бала. Минем җылаганнарымны, минем ничек яшәгәннәремне, әмма иң таянган кешем ул минем апам. Бөтен авырлыгымны, бөтен тормышымны җиңеләйткән кеше ул булды. Иптәш Сердәш, иптәш. Шуңа күрә бик менә йөрәгем белән әйтәм, чөнки ул туганың. Мин хәзер аңлыйм. Дуслар бар, диләр, алар бик якын була диләр. Юк, дуслар да беркем дә бары тик туганнарың гына син аңлый икән. Ә нишләп сез шундый менә гүзәл, чибәр ханым шушы 6 ел дәвамында үзегезгә берәр яр таба алмадыгызмы? Беләсезме, мин бүгенге көндә дә әле яр таптым дип әйтә алмыйм. Аны алыштырдай кеше юкмы, яисә нәрсә белән? Мин шуны да андый сорауларны мин үземә дә бирәм. Мин бик үзенчәлекле кеше. Мәдәниятым, минем хәтта миләрем башкача эшли дип уйлыйм. Миңа бөтен кеше ошамый. Күрәсең, ярату булгандыр дим мин аны. Менә шул яратканмын күрәсең. Шуңа күрәдер. Ә икенче кешене яратып шулай була бит, гашыйк булып була. Шулай да мин ялгыз түгел. Минем тормышымда минем белән булган кешем бар. Бик әйбәт, бик Аллага шөкер, барысы да яхшы. Шулай да теге гашыйк булып, башымны югалтып, минем үземнең генә эчке дөньяма туры килерлек кешене мин әле очрата алмадым дип әйтер идем. Ә бәлки мине алда шул язмыш көтеп тора торган. Бәлкем. Андый кеше нинди буларга тиеш соң? Мин чит илләрдә бик күп йөрим. Миңа шул хәтле әйтерләр инде, бу үз кешесен яратмый икән, үз илендәге үз әйе. Менә миңа башка культуралы кешеләр ошый. Аларның менә хатын-кыз белән мөнәсәбәтләре, алар үзләрен ничек тотулары, ничек иттереп, гомумән башка менә культура, башка аралашу ошый миңа. Менә безнең арада мин үземә тиң булырдай, минем эчке дөньяма тиң булырдай кешене мин юк, мин күрә алмыйм, күрмим мин. Алар бәлки йөридер. Ә мин аларны тиң итә алмыйм күңелемә. Менә шушындай язмыш сынау алдында калган ханымнарга нәрсә әйтерлегез? Андыйлар күп бит. Бик күп. Беләсезме, бик күп бу дөньяда үзләренең йөзләрен югалткан, менә шу авырлыкка түзә алмыйча, кешелеккә дә юкка чыгып бөтенләй сәкаланган, хәтта үз кул салган кешеләр бар. Шуңа да бик көчле булу кирәк тормышта, андый чакта. Нәрсә әйтер идем, үтә икән ул. Кирәкми үзең белән, синең язмышың ул бер генә, синең тормышың ул бер генә дөньяга килү. Шуңа күрә
үтә һәм үзеңне шул хәтле менә шул ялгыз чагыңда рәхәт итеп кайтып керәсең. Бер кем сиңа кымачауламый. Шул хәтле рәхәт. Кая барасың килсә, шунда барасың. Менә шушының тоеп, мен ачын күңелемнән әйтәм, рәхәт чагы да була икән ул ялгызлыкның. Шуңа күрә менә шушыларга алдагы көндә әле була икән рәхәт чагы дип, алга барсыннар дип әйтәсем килә. Шикеллеккә бирешмәсеннәр дисез. Әлбәттә. Үтә дисез бит. Чыннан да үтәдер менә кемнәр бу минутларда карап торалар. Шушындай ситуациядә калган кешеләр булса, чыннан да менә Резидә ханымнан үрнәк алыгыз. Кояш кебек балкып елмаеп утыра, чыннан да 5-6 ел гомернең 5-6 ел ул аз вакыт түгел. Шушыны аңлар өчен 5-6 ел вакыт кирәк булган, шулай бит? Әйе. Бүген көндә сез иптәшегез белән очрашканыңыз бармы? Мин аны менә 12 ел була, мин аны күргәнем юк. Бер тапкырда бер Казанда яшәп. Бер Казанда яшәп. Каягына булмыйбыз без. Каягына йөрмибез, әйме. Кем белән генә очрашмый мин әллә кайчанғы күргән кешеләр белән, әмма мин аны күргәнем юк. Безнең Ходай очраштырмый. Бәлкем шулай яхшы. Бәлки очрашу кирәктер бер-береңне җибәрү өчен, аңлар өчен. Сөйләшеп утырасыз киләме? Килә, әйтәсем килә, аңлатасым килә. Менә аның фикерен тыңлыйсым килә, ни өчен болай эшләдең? Мин һаман да җавап таба алмыйм, чөнки бу адамның. Шуңа күрә беләсем килә, белгәчтән бәлки ул җиңел булыр, аңлармын дип уйлыйм. Бәлки ул безне карыйдыр. Бәлки карыйдыр. Бәлки ул карыйдыр һәм әйтәсе килгән бәлкем сүзегезне әйтә алырсыз. Юк, бәхетле булсыннар. Аның инде хәзер ишетүемчә балалары бар, сабыйлары бар. Рәхәт яшәсеннәр. Менә мин шуны аңлыйм, шулай үзеңне хөрмәт итү ул нәрсәдән килә? Башка кешегә яхшылык теләргә кирәк. Ул яхшылык сиңа яхшылык белән кайта ди. Мин аңа ышанам ул әйберләргә. Яхшы яшәсеннәр, бәхетле булсыннар. Мин дә бәхетле булырмын. Менә шул. Мин шулай булсын, чөнки гафу итә белү ул әлбәттә зур әйбер, үз-үзең белән көрәш бит инде ул гафу итә белү. Ләкин сезнең фикерегез туры килмәй. Сез бер яктан бәхет телисез, икенче яктан гафу итмәдем дисез. Онытып булмый дисез. Мин аларга начарлык теләп утырудан ни мәгънәсең? Булсын, бәхетле булсын. Кемдер бар бәхетле булырга. Юк, әлбәттә мин начарлык теләгез дип әйтмим. Сорау булайрак. Ягъни сез аңа бәхет телисез, ләкин күңелегез аны гафу итмәде. Итмәде, юк. Тырыша мин бу әйберне әйтәм, чөнки әйтәм, яхшылык белән кайта ди. Тырышам мин бу әйберне эшләргә. Яхшылык белән кайтсын миңа дип. Аңа начарлык теләп утырудан минем тормышым яхшы булмаячак. Ничек кенә эчемдә минем анда мишәрлек, бүрелек, ачулык, гафу итмәслек әйберләр кайнамасын, ярамый. Менә шул гына. Шуңа күрә өстән генә булса әйтелсә дә яхшылык белән кайта алмыйм. Бездә кунакта Татарстанның халык артисты Резидә ханым Төхвәтуллина. Резидә ханым, бүгенге көндә сезгә кайсы якынрак, театрмы яисә җыр сәнгатымы? Сезгә сораулар бик күп бирәләр, шулай да инде. Һәрбер интервью шунардан башланадыр әле монсы инде. Без әле башламадык, без икенче, без әле оригиналь бу юнәлештә. Мин әйтер идем җыр якынрак. Беләсезме ни өчен? Мине халыкка күбрәк танытты мине җыр. Театр ул мине шушы җыр сәнгатендә актриса буларак, җанлы җырчы буларак, булай гына чыгып җырламый торган, театраль иттереп җырлый торган өлкә итеп ул мине зурлады. Шуңа күрә алар минем өчен икесе дә менә әйтә алмыйм мин аларны аерылып тора дип. Шулай да җыр мине күбрәк халык арасында танытты. Мине кайвакта белмиләр дә театрда эшли дип. Шуңа күрә мин әйтәм, ул минем өчен җыр сәнгате якынрак. Бүген көннән инде планнар белән инде җырлар өстендә эшлисез? Мин хәзер шундый планнар белән яшим. Гомумән күренми башладык дип әйтер идем. Мин бу әйбергә бик фәлсәфи карыйм. Үземне шул ук әйберсендә эшлим. Менә шушы әйберсендә, чөнки гомер буе һаман сәхнәдә җырлап, бер туктаусыз телевизорда күренеп, әллә нәрсә кыланып йөреп булмаганны мин аңладым.
Шуңа күрә гел күренмичә торгач син оныталар бит резидә. Син ул акчаларында эшли алмыйсың, син гел күренеп тә тормыйсың дигән әйбергә мин болай дип җавап бирәм үз-үземә. Шулай сорау җавап. Һәр нәрсәнең үз вакыты, тынычлан. Син инде үз эшеңне әзме күпме яхшымы начармы эшләдең. Син исемең бар, ничек дип әйтим инде, шуңа күрә тынычлап тормышыңда булдырдың. Балаң бар, түбәң бар, дәрәҗәң бар. Хәзер инде менә шушы булган тапканнарыңның рәхәтен күреп, тыныч кына чакырган җиргә бар, кайт дигән җирдән кайт дип яшим. Бик тә фәлсәфи һәм бик дөрес позиция тормышта. Шунда мин тынычлап йоклый башладым. Нишләп мин бу концертта мин түгелсең дип мин үземне бик битәрлидерим. Нишләп мин бу спектакльдә мин түгел дип үземне ашап ятудан шулай җибәрәсең шушы хәлне. Шул хәт тынычлап йоклыйм. Бик тә фәлсәфи, шуннан да бик тә акыллы фикердер дип уйлыйм. Чөнки менә бу ситуациядә синнән кала беркемдә зыян күрми шулай бит, бар тик үзең генә зыян күрәсең. Менә шулай да театр тормышына әйләнеп кайтыйк әле. Бүгенге көндә театрда барбер яшьләр киләләр бит инде. Менә шушы теманың дәвамы булсын, була инде ул әлбәттә. Ул ничек кенә булмасын, барбер күңелне ничек әйтим, әз генә шимтәдер бит инде ул. Mesela роль биргәндә әгәр менә миңа бирмәделәр дигән әйберләр. Яисә инде ничектер барбер театр өлкәсендә сагышлы тыныч карыйсызмы? Минем рольләрем юк дип әйтмәс идем. Минем рольләрем бар. Мин үземнең менә шушы эчке дөнья белән рәхәтләнеп, сәнгать белән шөгыльләнерлек минем эшем бар. Безнең шусы рәхәт театрда. Без көндәшкә йөрмибез. Без шул репетициялар вакытында гына барып, үзебезнең бер-ике ай репетиция ясыйбыз, спектакльләребезне барып уйныйбыз һәм бөтен үзебезнең кирәкле эшебезне эшләп кайтабыз. Минем рольләрем юк түгел, бар. Әмма минем яшьләргә бер генә дә көнләшү, алар эшли дигән әйбер юк. Эшләсеннәр. Бездә килгәндә гөр килеп шулай ук эшләдек. Кайда калдым әле? Бер тотынсаң төбенә төшмичә туктамыйсың. Бер төбенә. Уталып беттем инде. Бер тотынсам төбенә төшмичә туктамый. Вот. Нәрсә? Көнне буе бик үзида чыкладык, кунакка киләм дип. Әйдә, сөйлә инде тизрәк. Бәттә минем карчык. Шулай, әйдә күчтәләшләрне биреп алайса. Йөригә әйдә карчык. Без бит аны сатып алмадык, Камил белән Шамилдән, Алия белән Галиядән калган ул. Аны безгә дә кемдер биргән иде бугай, нәме карчык. Ник бер белән генә калмасыздар ул берсе? Әнә ул. Ансыз запчас булды, запчас. Әйе. Ник иркенләр бутын айырып жатыр мин әйтәм. Игезәкләрне көндә. Алла бирсә, Алла бирсә. Әйе, бер белән генә калмассыздар, Алла бирсә. Әнәләр бездә 2 штук, 5 штук. Чутларында бутый башладым бугай инде. Апаң әйтә, тагын берне кайтабыз ди. Апа тагын 6-шынымы? Тагын. Кем әйтә? Кем әйтте? Үзем табарсың яме? Яра. Әйтәме, бала кибеп беттем бит инде, күпме табырга булайды. Бар. Улыгыз турында сөйләгез әле. Минем улым шулай 2 артисттан нинди артист туарга тиеш үзегез дә аңлыйсыздыр инде. Аңа тагын бер 5 тапкыр кушылган ул нәрсә. Һәм ул сәхнәдә уйнау белән түгел, тормышка карашы белән. Мин аны аңлап та бетермим. Кайвакта мин аны нәрсәгә селтим, чөнки яшьләр шундый буларга тиеш микән дип уйлыйм. Ничә яшаң? Менә аңа 30 яше белән китте, инде 30га якынайып киләбез. Өйләнмәгән. Уйламый да. Һәм алар гел башка кеше балалары белән чагыштырып карыйм. Алар яши бүгенгесе көн белән. Башкалар да шулай микән димин. Менә бүген бар, бүген әйбәт, бүген акча бар, бүген мин бар, бүген ул бар, бүген эш бар, бүген йокларга урын бар. Менә Тәгә ишәк кайгырсың. менә шушындыйрак мөнәсәбәт дип уйлыйм. Бәлки шулай җиңелрәктер дә яшәргә. Ул сәнгатьтә мин аны үз урын табып, нәрсә миңа театрга килергә дә куштым. Музыкаларда да шул ук тавыш режиссерлары булу турында да юк. Менә ниндидер бер моментта ул ресторанный бизнес дигән әйбергә кирип китте. Бизнес дигән сүз инде ул бик зур әйбер сүз. Менә шуның рәтен белә ул. Ул анда йөзә. Аның кеше белән сөйләшү, менә артистлык аңа менә 5 тапкыр кушылган димме? Аның сөйләшүләрен күрсәгез. Ул үзен шундый иттереп
ышанмаган җирләреңнән жалганга да әйе дип утырырсың. Менә шушындый ниләре бар аның. Осталыгы бар, шуңа күрә ул менә шушы өлкәдә үзен һаман әле эзләп, һаман шул тирәдән алып да чыгып булмый, үзе дә чыгып китми, тик йөри, Мәскәүгә чыгып китте бу хәзер. Анда үзеңне күрсәтә алам дип уйлый ул. Анда киңрәк мөмкинлекләр. Монсы дөрес инде. Әйе, чөнки мин монда сыйышалмый башлады ул. Стеналар кысады, зона комфорта дигән сүзләр анардан өйрәндем инде мин. Шулай бу мине бетерә ди, китте бу хәзер. Җыри шунда Мәскәү тирәсендә үзен күрсәтеп, үзен эзләп. Мин бик шат. Мин бик шат аның өчен шулай. Хәтта рәхәт. Шуның менә шулай үзен эзләп йөрү. Ул ана кеше өчен зур бәхет. Әлбәттә, иҗади эзләнә бит инде. Ул бит үзен эзләп Әйе, ул шулай ук иҗади эш дип уйлыйм, чөнки кеше белән матур иттереп, ул өлкәдә дә ул бит шул ук иҗат. Үзеңне күрсәтеп, матур иттереп. Шулай да сезнең аны өйләндереп, оныклар сөясегез киләдер, шулаймы? Дөресен әйтимме? Әйе, дөресен әйтегез, әлбәттә. Кеше сораганга гына менә эчем пыша, эй рәхәт икән ул, аны күрсәт карау. Шул хәтле күңел икән ул, шундый яратасың икән дигән әйберләрне әйткәч кенә, шулай микән ул дип кенә уйлыйм. Мин аны алай бик өйләндереп, аны карап утырырлык әле көнгә килеп җитмәдем дип уйлыйм. Олыгаябыз инде әйтәләр, әйтергә әйт малаеңа. Миңа да бит инде хәй яшь түгел, ул балаларны карар өчен бит әле яшьтә булырга кирәк, көч хәл булырга әбинең дәвәнинең. Кайчан шулай ук насыйбы җитәр, булыр ала бирсә. Сәгате сукмаган бит. Әйе. Театр гомумән күп кырлы сәнгать. Актрисалар, алар үзләрен гомумән актерлар да режиссер буларак та сынайлар, сценаристлар буларак, драматурглар буларак та сынайлар. Сездә шундый теләк булдымы? Юк, мин тегә дә белмим, шигә дә белмим, укыта да белмим, режиссер да була белмим. Әмма минем күңелем шундый, мин нәрсә дип әйтим, бүгенге көндә мин үземнең буш вакытымны, гомумән җайлы чагымны менә урманга барып, чыгып китеп, 3-4 сәгать йөреп кайту, менә табигать белән бәйлим. Бүгенге көндә бик яратам. Ул минем өчен шул хәтле рәхәтлек бирә. Минем уем, яшәүем менә шушындый кызыксынуым шул. Мин режиссер була алмас идем. Ә мин бер балага да түзә алмыйм. Ул 5-6 баланы нәрсәгәдер өйрәтеп, минем нәрсә диләр, холык түземлегем җитмәс иде. Шуңа күрә барып та балаларның да башын катырып, үземнекендә йөрмим әле. Тынычлыгым, гомерем бер генә. Сез шул кадәр хәзер тормышның гомерне кадерен белә башлагансыз. Шушы 5-6 елым әрем булган дисезме? Юкка җылаганмын дип әйтәсез. Шуны әйтәм. Шул хәтле нәрсә өчен кирәк булган дисә, үткәч кенә сөйләп була ул турыда җиңел иттереп. Шуңа күрә һәр сәгатьнең, һәр минутның рәхәтен күреп, менә ул килә икән ул әйбер. Тоеп, менә шулар тәм табып яшим тормышта. Уйна йөрәк бары тормыш көен, кылларыңны сызып, кичерәсе мизгелләргә сөен, яшәү барыбер кызык. Яңа туган таңны кытлап киләм, кулларыңны сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән, яшәү барыбер кызык. Яңа туган таңны кытлап киләм, кулларыңны сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән, яшәү барыбер кызык. Шуннан да мин сезне шәхсән үзем бүген яңа яктан ачтым. Шуннан да барыбер да без шушы җәмгыятьтә яшибез, имеш-мимешләрне ишетәсең, һәм күп кенә имеш-мимешләрне уйдырма булуына, һәм шуннан да кайбер имеш-мимешләрнең дөреслеккә килүенә тамашачылар да инангандыр дип уйлыйм. Һәм шушындый ихлас әңгәмәгез өчен рәхмәт сезгә. Тамашачыларыгызга нәрсә теләр идегез? Менә гомернең уртасына җиттек. Ул инде без нишәптер 100 елга тиңлибез. Менә шуның нәкъ кыл уртасына җиткән чагым минем, әйме. Ул акыл, зирәклелек, шуннан да менә шушы гомерләр яшәгәч, бик күп вакыйгалар аркылы үткәч, бик күп авырлыклар, шатлыклар, дәрәҗәләр, киресенчә югалтулар аркылы үткәч кенә акыллы кеше буласың икән ул. Шулаймы?
акыл иттереп, чыннан да тормышка караш шул вакытта гына үзгәрә икән. Башта яшисең, булдырасың. Шуңа күрә әйтәләр бит, яшьлектәге бәхет ул әле ул беленми, күренми. Менә шушы картлыктагы бәхет мине көтеп торсын ие. Һәм һәрбер кешегә шуны телим. Бәхет дигән нәрсәне һәркем үзенчә аңлый. Минем җырымда бар, иң зур бәхет. Менә җаның тәнең биреп эшләр эшең булса, эштән сине сагынып көтәр кешең булса, иң зур бәхет менә шул дөньяларда. Йөзләреңне сары сагыш киптермәсә, бала чагаң сиңа хәсрәт китермәсә, күрдегезме? Анда шул хәтле менә ул җырда берничә сүзләр, шул хәтле мәгънәле. Менә шушы тормыштагы иң гади әйберләрне теләр идем мин тамашачыларга һәм үземә. Әлбәттә шулай, без дә шушы теләкләргә кушылабыз. Алдагы тормышыгызда бар, тик менә шушы җырыгыздагы һәрбер сүз тәңгәл килеп торсын ди тормышыгызга. Мин инде бу матур теләкләргә кушылам дип кенә әйтәм, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең белән тагын очрашулар көтеп калабыз. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, рәхмәт сезгә Резидә ханым, вакытта килгәнегез өчен. Тагы да очрашулар көтеп калабыз. Һәм дуслар, тагын бер атнадан күрешербез. Исән-сау яшәгез.